Бүгінгі тапшыруны бу атнада безне шок катырган соннан башлыйк. Атна сайын татарстанлылар мошенникларга 20 миллион сум акчасын күчерә. Бу суммага ким дигәндә 4 фатир алып булыр иде. Республикада теркәлгән җинаятьләрнең 4тән бире интернет, телефон аша, ягъни читтән торып кылына. Бер яктан карасан, үтереш тә, кыйнау да түгел, әмма республикада шулай акчасын югалткан әби үз-үзенә кул салган иде инде. Без соңгы 3 елдагы барлык урлау һәм мошенниклык очракларыннан халыкка килгән зыян күләмен соратып алдык. 2022дә 2 миллиард, 2021дә һәм 20-дә 1,5 миллиард сум. Әле 2 ел элек кенә татарстанлылар атна сайын 10-15 миллион сумнан колак какса, хәзер 20 миллионга җитте. Россиянең халык фикерен өйрәнү үзәге үткәргән тикшерү күрсәткәнчә, соңгы елда ил халкының күбесе, ягъни 80%-на телефоннан мошенниклар шалтыраткан яки SMS хәбәр юллаган. Һәр икенче сораштырылучы аралашканда ук кешенең мошенник булуын сизеп алган. Һәр 10-нчысы акчасыз калган. Соннар әлеге төр җинаятьләрнең чыннан да күп булуын раслый. Бу күрсәткечләр буенча Татарстан, Мәскәү һәм Краснодар краеннан гына калышып, 3нче урында бара. Ул халыкның киременә бәйлеме, әллә артык ышанучан булуынамы? Гөлназ Сайфетдинова конкрет чираклар турында. Авылдашың да түгел, райондашың да түгел. Бөтенләй чит ил кешесе дә сине җимереп, синнән акча таләп итү ихтимал. Динә Латыпованың социаль челтәрдәге бите атнадан артык мошенниклар кулында булган. Миңа булар исеме җибәрәләр, WhatsApp-тан инде җибәрәләр, номерын алганнар күрәмсең. Сез безнең карамакта, сездән $1000 диләр. Мин инде шаккаттым, керәм тагын карыйм, юк, керә алмыйм, бетте үземнең аккаунтыма, үземнең битемә. Сатулашалар, социаль челтәрдә язган әсәрләрен юкка чыгаралар, бераздан сатып алу хакын киметәләр, әмма Динә Латыпова акча күчерми. Бу өлкәдә эшләүче белгечләргә мөрәҗәгать итеп кенә аккаунтын кире кайтара. Мошенниклар чит ил студентлары булып чыга. Кемнәрдер кире утыра да синең челтәреңнән әлеге дә бара ягы мошенничество инде. Синнән синең исемеңнән мин авариягә эләктем, минем белән бәла, мин акча җибәрегез дип яза башлыйлар, әйме. Менә шундый вакытта сак булырга кирәк. Миңа шалтыраткалар да әйтә башладылар. Бу банктан имеш, сезнең картагыздан нидер шикле операциялар уза. Ышандым, миңа әйтәләр, сезгә кирәк акчагызны үзегезнең картадан күчерергә, бүтән картага. Монысы инде катлаулырак очрак. Казанда яшәүче ир акчасын мошенниклардан саклыйм дип картада булган барлык сумманы аларга күчерә. Инструкция биреп утырдылар. Менә шул банкка барыгыз, шулай итегез дип 700 меңнән артык акча бар иде. Ишеткәнем дә булды, шундый алдаучыларны бар икәнлеген картадан урлап, шалтыратып. Ну, ничаптыр менә ышандым. Җинаятьчеләр халыкны акчасыз гына түгел, милексез дә калдыра. Узган ел ахырында бер пенсионерга башта банктан дип, аннары полициядан дип шалтыраталар. Аның исеменә кредит алырга тырышучы мошенникларны тотуда ярдәм сорыйлар. Телефоннан өйрәтеп фатирын саттыралар. Зыян күрүче моны туганнарына да әйтми, һәм акчасыз да, фатирсыз да кала. 7 миллион сум мошенниклар счетына китә. Бу соңгы вакыттагы иң зур сумма. Кеше фатирларын да сата. Айга бер тапкыр менә республика буенча андый очраклар булгалый. Ул фатирнаннары кайтару бик авыр, чөнки гражданнар бөтен эшне үзләре башкара, алар үзләре аңа рөхсәт бирә. Читтән торып урлаучы һәм мошенниклар соңгы 3 елда күбрәк банктан шалтыратабыз дип интернетта сату иткәндә һәм керем вәгъдә итеп алды. Табышлы инвестицияләр белән кызыктыручылар тузагына быел инде 24 кеше капкан. Ялган сайтларда янәсе реаль биржа. Алдау өчен нәрсә генә уйлап тапмыйлар. Схемалар катлаулана. Шул ук вакытта туганыгыз юл һәлакәтенә эләкте. Җинаять шашмас өчен акча күчерергә кирәк дип шалтырату кебек иске ысулларны да күп кулланалар һәм алданалар да. Быел гына да андый зыян 20 миллион сумнан арткан. Җинаятьчеләр күбрәк республикадан читтә булган кол үзәкләрдән үй телефоннарына шалтырата. Бу тузакка күбрәк өлкәннәр эләгә. Казанга Молдовадан килеп курьер булып эшләүче берәү пенсионерлардан акчаны алып, Мәскәүдәге 2 Украина гражданинына күчергән. Аны аэропортта тоткарлыйлар. Хәзер аларның өчесе дә кулга алынган. Акча җыярга курьер буларак студентларны, яшүсмерләрне җәлеп итәләр. Казанның бер мәктәбендә шундый 7 укучыны тоткарлаганнар. Студентларны мошенниклар үзләре таба, легкий заработок шикелле тиздән акча эшләргә мөмкинлеге белән. Яшүсмерләр паспорт белән фотога төшеп, аларга җибәрәләр. Чөнки җинаятьчеләр аннары үзләре дә куркалар, бу акчаны бу курьерлар алып китмәсен өчен. Алар бу җинаять икәнен беләләр, чөнки алар битләрен каплыйлар. 2-3 ел алданрак таксида төшәләр. Мошенник җинаяты ул 16 яшьтән. Бездә закон буенча анда шулай ук 10 елга кадәр төрмәгә утырту мөмкин.
Мындай дистанцион җинаятьләрне ачыклау бик кыен булса да, соңгы елларда ачу очраклары арта. 2021 елда срок алучыларның 22% ирегеннән мәхрүм ителсә, узган ел 30%-ка якын. Дөрес күбесе 3 елдан азрак утыра. Учитывая тот резонанс, который вызывает в обществе эти преступления, финансовые... Кешеләр зур суммалар югалта. Дәүләт бу җинаятьләрне ачыклауга бихисап чыгымнар тота. Җинаятьчеләр тиешле җәза алырга тиеш. Хөкем карарлары катгый булмаса, мондый төр җинаятьләр ташкынын киметеп булмаячак. Шартлы рәвештә ирегеннән мәхрүм итәләр, мәҗбүри төзәтү эшләренә җәлеп итәләр, ирекләрен чиклиләр, штраф салалар. Әмма бу урланган сумма күләме белән чагыштырырлык микән? Быел мошенниклык һәм картаннан акча урлау очраклары буенча 500 җинаять эше судка җибәрелгән. Кырын эшләрне ачыклау күрсәткече буенча Татарстан Идел буе округында 1-нче, Россиядә 3-нче урында бара. Акча кире кайтару буенча инде бу бик заоблачный дип әйтәм инде, русчалатып әйткәндә. Әмма дә ләкин менә шушы кредитлар алып сез шушындый авыр ситуациядә эләгәсез икән, безнең анда клиентларыбыз бик күп. Арбитраж судка мөрәҗәгать итеп, шушы 127 федераль закон буенча аларны шушы кредитлардан коткарырга ярдәм итәбез. Белгечләр тагын бер кат гади кагыйдәләрне искә төшерә. Аларны кәгазьгә язып, күренә торган җиргә алып куйсаң да зыян итми диләр. Аеруча олы кеше өчен. Банктан дип шалтыратсалар, элемтәне шунда ук үзәргә, карта кодын беркайчан беркемгә әйтмәскә, интернеттан алынган әйбер өчен соңыннан гына түләргә, бары тик ышанычлы сайтларда гына алдан түләргә була. Юл һәлакәтенә эләккән туганыңны коткару өчен полициядән шалтыратып акча сорасалар, ышанмаска, телефонны үзеп, шул туганыңа үзеңә шалтыратырга. Һәр кеше ниндидер акча эшләү юлларын эзли һәм уланы таба. Акча эшләүчеләргә ярдәм итүчеләр алар һәр вакытта да без әзер дип үзләре килеп чыгып торалар. Менә яңадан әйләнеп кайтык, менә шушы мошенникларның аларның шын психологлар булуына. Әлбәттә трубканы куеп була, тиз генә телефонны куеп була. Тик менә анда менә шушы психология дигән әйбер бар. Кешедә кызыксыну уяна. Кем шалтыратты икән? Нәрсәгә шалтыраттылар икән? Һәм ул яңадан телефонны алачак. Әзрәк җибебрәк сөйләшкәннең ништәләр икән? Алар үзләренең атакаларын башлыйлар кешегә карата. Һәм кеше инде куркып калырга мөмкин. Конкрет кына юк дигәнрәк сүзләр әйтәсең икән, ул вакытта әлбәттә бернинди дә куркыныч янамый. Мондый хәлләрдән соң үз-үзенә кул салу очраклары бар инде. Күпчелек мошенниклар һөҗүменә әзер түгел. Әмма җәмгыятьтә бу күренеш арта гына. Димәк, аның белән имин яшәргә өйрәнергә кирәк.